Хайырлы ирте, илнең төп телеканалында Татарстан яңалыклары, Туры эфир студиясында Чулпан Әмирей безнең бүгенге чыгарылышта. Озакка сузылган әбиләр чуагы быелгы көз гадәттәгегә караганда җылырак булуы белән сөендерә. Гадәти градусниклар кая киткән? Түбән Кама даруханәләреннән безнең репортаж. Sky Park кунаклар көтә. Буа районында актив ял итү һәм спорт белән шөгыльләнү өчен яңа парк төзелде. Россия хөкүмәте рәисе урынбасары Татьяна Голикова Россия төбәкләрендә COVID-19 йогышына бәйле хәл турында Владимир Путинга хәбәр итте. Ул безнең республикада битлек режимына катгый контроль кертелүен һәм санитар таләпләренең үтәлүен билгеләп үтте. Шуның нәтиҗәсендә Татарстанда авыру күрсәткече 100 мең кешегә бер берәмлектән азрак туры килә, диде Голикова. Шулай ук коронавируска каршы Россиядә Эпивак Корона дигән икенче вакцинаның теркәлүе билгеле булды. Ә беренче вакцина Спутник В дип аталган иде. Говорит нашим производителям. Почему нет? Нам нужно наращивать сейчас производство и первой нашей вакцины, и вот сейчас второй вакцины. И, конечно, прежде всего нужно обеспечить российский рынок этими препаратами. Они должны поступать в аптечную сеть России как можно шире. Республика поликлиникларында аурулар саны арта. Терапевтка кабул итүгә эләгү өчен бик узак чиратта турырга туры килә. Хәтта табибка алдан язылып куйган чиракта да. Бу хәлгә аңлатманы Республика сәламәтлек саклау министрлыгында бирделәр. Поликлиникаларда табибка язылу токтасындагы язулар хәтта кичендә үзгәрмәй. У меня очередь по записи идет 16-12, а время уже 5 часов. Я не могу еще попасть. Татарстанлыларны хәзер медицина учреждениеләрендәге чиратлар ешрак бер шей. Социаль шелтерләрдәге мәгълүматларга караганда, студентлар поликлиникаларында, медицина үзәкләрендә дә чиратлар күп. Түбән Камада терапевтлар җитми, чөнки табиблар авыруларга иш шартларында да ярдәм күрсәтә. Ни өчен медицина учреждениеләре коридорлары көтү залларына әйләнгән? Бу хәлгә Республика сәламәтлек саклау министрлыгында аңлатма бирделәр. Ажиотаж беренче чиратта салкын тию авырулары сезоны белән бәйле. Тән температурасының күтәрелүен күп авырулар COVID-19 йогышы булуына фаразлыйлар. Шуңа күрә поликлиникаларга шалтыратып табиблар чакыру саны арткан. Шулай ук поликлиникага килүчеләр дә ашыгыч ярдәм чакыртучы кешеләр саны да күбәйгән. Без моны яшермибез, бу чыннан да шулай. Кайбер урыннарда чират планны диспансерлаштыру үткәрү белән дә бәйле. Мондый шартларда табиблар түзем булырга һәм саклык чараларын үтәргә өндий. Фарис Мөхәммәтов, Айнур Вәлиәхмәтов, Сергей Павлухин, Татарстан яңалыклары. Буа районының Карлы авылында кыш гриппы буенча карантин кертелде. Шуңа бәйле рәвештә авыру чыганагы булган крестьян фермер хуҗалыгыннан 5 чакрым радиуста барлык санитар куркынычсызлык кагыйдәләрен үтәргә кирәк. Шулай Кече Буа, Тенкәш, Адав Толымбай авылларында һәм Буа шәһәрендә дә расланган чикләүләр кертелгән. Бу трак пунктларда кышкырт, азык һәм азык өстәмәләре сатырга ярамый. Республиканың кайбер шәһәр районнарында яшәүчеләр даруханәләрдә тән температурасын үлчи торган гадәти градусникларның булмавына зарлана. Түбән Камада да даруханәләрдә сатуга чыгарылу белән аларны тиз арада сатып алып бетерәләр икән. Ә бит сезонлы авырулар арткан, өстәвенә коронавирус йогышы куркынычы көчәйгән шартларда градусникларга күпләр мохтаҗ. Белгечләр моны ни белән аңлата? Проблеманы Түбән Камадагы коллегабыз да өйрәнде. Сездә градусниклар бармы хәзер? Они еще yok. Başarılı bitirdiler. Июньдә юк алар. Фармацевтлар белдерүенчә, градусниклар хәзер бик популяр товар. Түбән Камалар тән температурасын үлчи торган җайланмаларны киштәләрдән кайту белән алып бетерәләр икән. Градусниклар бездә где-то брикотна вообще-то килгәннәрдә электронныйлар. Так, алар булды безнең 199 сумнан. Но пока складта юк. Килгән где-то 5 штук, наверное. Бер-ике көндә алып бетерделәр сразу, потому что сырыйлар кешеләр.
Даруханәләрдә градусникларның берничә төрлесе тәкъдим ителгән, иң популяры гади терекөмешле җайланма. Шулай ук электрон градусник та бар, соңгысын да берничә ноктада гына очраттык. Бәяләре төрле. 248 рублей. А вообще часто спрашивают? Со скидкой 198. Товарға сорау арту сәбәплеме, градусникларга бәяләр интернет кибетләрдә дә өскә үрмәләгән. Мисал өчен гади градусник 500-дән алып 800 сумга кадәр тора. Электронын 500 сумнан кимрәк бәягә дә очратып була. Фармацевтлар бу күренешне начар вирус килүе һәм суык тию авырулары чоры җитүе белән бәйли. Рошния Сибатова, Булат Абдельманов, яңалыклар. Башка хәбәрләргә күчәбез. Татарстан президенты каршындагы телләрне саклау һәм үстерү комиссиясе нәфис сүз осталарының татар сүзе дигән конкурсын уздыру турындагы тәкъдимне хуплады. Бәйгенең нигезләмәсе расланды. Татар информ агентлыгында үткән матбугат конференциясында конкурсның үзенчәлекләре белән таныштырдылар. Беренче чиратта ана телебезнең чисталыгына, сафлыгына, аһәңле яңгырашына игътибар итәчәкләр. Соңгы вакытта гомумән телебезнең пычрана, югала баруы иҗат әһелләрен сагайта. Конкурс шушы проблеманы хәл итүнең бер чарасы да. Сәхнәдән телебез чүпләнә бара. Бик күп урыс телле сүзләр керә, чит ил теленнән дә бик еш кулланалар. Телебез бик нык чүпләнә бара. Бүгенге көндә бу бер проблема булса, анарсың телнең икенче планга китә баруы шулай ук безне бик нык борчый. Без инде теге концертлар куеп кына түгел, төрле шушындый чаралар оештырганыбыз да бар. Без аңлыйбыз һәм күрәбез халыкның ничек теге яисә бу чарага килгәнен. Конкурсның сайлап алу туры онлайн форматта уза. Икенче турда катнашучыларны чакырып, аларга осталык дәресләре бирелә. Бу эшкә Камал, Тинчурин театр артистлары, эстрадабыздагы мәртәбәле алып баручылар җәлеп ителә. Буда милләтне саклауда мин уйлыйм, безгә барыбызга бергә кулга кул тотышып эшләгәндә генә без бу нәүбәттә, бу юнәлештә зур уңышларга ирешә алабыз. Моның мөмкинчелекләре хәзер бик зур, чөнки интернет заманасы. Без менә әле хәтта шушы пресс-конференциялар вакытында да менә әле генә без куйдык игъланнарны. Бәйге шигърият, проза, мәсәл номинацияләрендә үтә. 10 яшькә кадәрге, 11-дән алып 17 яшькәчә, 18 яшьлек һәм өлкәнрәкләр арасында җиңүчеләр билгеләнә. Театр, кино, концерт оешмаларының нәфис сүз осталары, дикторлар үз номинацияләрендә иң яхшыларны ачыклаячак. Һәр номинация буенча саллы гына бүләкләр каралган. Фарис Мөхәммәтов, Рафкат Зияддинов, Татарстан яңалыклары. Бүген өстәмә һөнәри белем алу өчен гаризалар бирүнең соңгы көне. Контактлар экранда күрсәтелгән. World Skills стандартлары буенча эшсезләр һәм эшләүче татарстандылар, югары уку йортларын тәмамлаган бакалаврлар, магистрлар яки эшне алыштырырга теләгән кешеләр белем ала. Юнәлешләр берничә: туризм, балалар бакчасы тәрбиячесе, хезмәтне саклау, күп фатирлы йортка хезмәт күрсәтү. Безнең телерадио компания Русфон хәйрия җәмгыяте белән берлектә авыру балаларга ярдәм акциясын дәвам итә. Бүген 4 айлык София Сутникованың тарихы. Кызның тумыштан уң аягы чалыш, аны дәваларга кирәк. Без сабыйга бергәләп ярдәм итә алабыз, хөрмәтле телевизор караучылар. Моның өчен 5542 номерына дети сүзе белән SMS хәбәр җибәрүдә җитә. Бер хәбәрнең бәясе 75 сум. Присутствуют яркие признаки деформации. Складки в среднем отделе, приведения. София туганчы ук инде үзе аппараты аның аягының чалыш булуын күрсәтә. Тугач диагноз раслана. Кызның аягын берничә кат гипслыйлар. Тик ул аягының дөрес үсешенә китермәгән. Аягында уңай үзгәрешләр күренмәде. Ул кабат чалыш булып үсә башлады. Аягында авырту да сизде, бик озак елады. Шуннан соң мине кабат аны табибларга күрсәтергә туры килде. Аяк мускулларында, сөяк тукымасында, буыннарында үзгәрешләр барлыгы ачыкланган. Шуңа күрә дәвалауны мөмкин кадәр иртәрәк башларга кирәк. Аяк табаны тиешле хәлгә килсен өчен, аягын кимендә 7 кат гипсларга туры киләчәк. Шуннан соң аягына җиңелчә операция ясарга җыйналар. Мы имеем достаточно большой опыт лечения данной патологии и ожидаем, что Безнең бу патологияны дәвалау буенча зур тәҗрибә бар. Дәваланганнан соң баланың аягы тиешле хәлгә килергә тиеш. Ул хәрәкәтләнә, йөри алачак. Бернинди авырту да булмаячак.
Табиблар Софияны ай ярым ішінде дәваларға планлаштыралар. Тагын берничә ел кыз махсус брейслар кияргә тиеш. Без сезнең белән бергәләп ярдәм итә алабыз. Моның өчен 5542 номерына «Дети» сүзен язып, СМС хәбәр җибәрә аласыз. Бер хәбәрнең бәясе 75 сум. Күбрәк өлеш кертергә теләүчеләргә тулы мәгълүмат безнең телерадиокомпания һәм Русфонд сайтларында. Айзилә Батырханова, Алина Абрамова, Ринат Сахибгәрәев, Татарстан яңалыклары. Буа районында актив ял итү һәм спорт белән шөгыльләнү өчен Sky Park дигән яңа иҗтимагый киңлек барлыкка килде. Ул бөтен гаилә өчен актив ял итү паркы. Биредә кунакларга ял итүнең берничә варианты тәкъдим ителә. Мондый форматтагы парклар республикада бары тик 5 районда гына бар. Күп санлы бау күперләре, канатлар. Алар ярдәмендә маршрутның айрым участокларын узарга мөмкин. Бу алалар каршылыклы трассаларны сынап карарга өлгерде инде. Миңа монда бик ошады. Мин монда килдем сеңелем белән и апам белән. Монда бик каты яхшы, свежий воздух монда. Әллә нинди испытаниялар. Бераз авыр, бар шундый испытаниялар кая еңел йөрергә. Мондый мәйданчык барлыкка килүгә әти-әниләр дә шат. Бу балаларны физик яктан ныгыта дип саный алар. Андый әйбер күптән кирәк иде. Менә балаларга бик каты яхшы булды инде. Бөтен бала монда хәзер шунда гына киләләр. Барсы да чабалар, шунда барабыз дип. Менә без дә килдек. Игенче көн килдек инде. Сеанс вакытында кунакларга махсус экипировка бирелә. Ә маршрутны узуны инструкторлар контрольдә тота. Биредә ял итүнең берничә варианты тәкъдим ителә. Есть 3 трассы. Бездә 3 трасса бар. Алар катлаулыклары буенча аерылып тора. Монысы иң кичкенәсе, ул җирдән 1 метр бейеклектә. Биредә 8 каршылык бар. Урта трасса бар, ул җирдән 2 метр бейеклектә. Анда унга якын каршылык үтәргә кирәк. Sky Park агымдагы елның 10 октябрендә ачылды. Бүгенге көндә анда 200 якын кеше булырга өлгергән инде. Так, при поддержке главы Буинского муниципального района Буа муниципаль районы башлыгы ярдәме белән Sky Park эшли башлады. Бу актив ял һәм саф һавада шөгыльләнү өчен иҗтимагый киңлек. Парк эш көннәрендә көндезге 2 сәгатьтән кичке 5-кә кадәр, ял көннәрендә иртәнге 10-нан кичке 5-кә кадәр эшләячәк. Сүз уңаеннан мондый форматтагы парклар республикада бары тик 4 районда гына бар иде. Буада 5-нче. Алсу Сәмигуллина, Акыл Камалтдинов, Татарстан яңалыклары. 17 октябрьдә шимбә көн башкала активистлары 5 балта бистәсе янындагы Казансу елгасының яр буе территорияларын чистартуга кушыла. Экологик акция иртәнге сәгать 10-да башлана, бөтен кирәкле инвентарьны оештыручылар үзләре бирәчәк. Катнашучыларга мәҗбүри таләп битлектән булу. Чиста ярлар акциясе уникаль су объектларын саклау федераль проекты нигезендә уза. Календарда инде октябрь уртасы әбиләр чуагы дәвам итә. Синоптиклар соңгы 145 елдагы иң озын җылы көннәрне теркәгән. Температура нормадан югарырак. Республикада алтын көз озакка сузылырмы? Алдагы язмада. Әбиләр чуагы быел дөрестән дә озакка сузылды. Көннәр җылы тора, моны синоптиклар да раслый. Бу елга охшаш алтын көз 1974 елда булган. Такая теплая погода, и ей мы обязаны ситуации блокирования. У нас был блокирующий антициклон, который обеспечил высокое... Шундай җылы һава торышы антициклонның озак торуына бәйле. Явым төшемнәр юк, һава басымы югары булды. Сентябрьдә гадәти явымнар норманың 30% кадәр генә булды. Августта бу норма күбрәк иде. 22 сентябрьдә яңгырлар яву бөтенләй тукталды. Бу хәл уникаль, әмма ел үзе дә гадәти түгел диләр казанлылар. Көннәрнең җылы торуыннан барысы да канәгать. Тәүлекнең якты вакытында урамнар, парклар кешеләр белән тулы. Бу аңлашыла да. Көндез урамда температура климатик нормадан 6 градуска югарырак. Про осень красивая, золотая, болдинская осень. Җылы көзнең эшмәкәрләргә дә файдасы бар, чөнки пандемия сәбәпле алар җәйге террасаларда гына кешеләргә хезмәт күрсәтергә мәҗбүр иде. Күбесе эшләвен дәвам итә. Спортчылар өчен дә җылы көннәрнең уңай яклары бар. Тик җылы көннәр озакка сузылмаячак дип фаразлый синоптиклар. Иртәгә җомга көнне Татарстанга яңа циклон килә. Метеорологлар фикеренчә, һава температурасы климат нормасына кадәр төшәчәк. Шулпан Әмири, Булат Шакиев, Рафкат Зиятдинов, Татарстан яңалыклары.
Эфирда Татарстан яңалыклары, біз туры эфирда эшлибез, чираттагы хәбәрләргә күчәбез. Чаллыда 25 ел элек төзелгән яшьләр үзәге яңа буын кешеләренең иҗат, үсеш һәм ял итү урынына әйләнде. Яшьләр объектларын капиталь ремонтлау республика программасы буенча узган ел ук башланган иде. Ниһаять, шатлык яшьләр үзәгендә рәсми ачылышны көтәләр. Яңартылган үзәктән чираттагы репортаж. Үзәк янында заманча фотостудия, уңайлы кафе урнашкан. Онда теләгән һәр кем кирип ял итә ала. Биредә музыкаль кичәләр дә, эшлекле очрашулар да үткәрергә мөмкин. Барлык киңлекләр дә хәзер күп функцияләргә ия. Ял итеп тә, эшләп тә була. Мәсәлән, дус пышмак зонасы һәр кемнең игътибарын үзенә җәлеп итә. У молодежи есть возможность, например, поиграть в игры. Яшьләр төрле уеннарда катнаша, китаплар укый, иҗат белән шөгыльләнә ала. Мин биредә татар яшьләре белән очрашулар уздырам. Вокал студиясе дә, хореография залында, репетицияләр студиясе дә үзгәргән. Заманча иркен якты заллар. Актлар залына заманча җиһазлар куелган. Онда шәһәр күләмендә чаралар уздырып була. Тагын бер кызыклы зона тавыш яздыру студиясе. Барысы да заманча матур материаллардан эшләнгән. Акустика бик яхшы. Тавыш үзенчәлекләрен саклап яздырырга мөмкин. Яшьләр бик теләп йөри, үзләренең җырларын, музыкаль көйләрен яздырып алалар. Проектлар өстендә эшләү өчен аерым зона булдырылган. Шулай ук барысы да үзара бәйләнгән. Яңа конференц залдан ишек алдына чыгарга мөмкин. Өстәвенә күрше яшәүчеләргә тынычлыкны саклау өчен кинотеатрда фильмнарны колакчын белән карап булачак. Строители выехали, остались последние. Төзүчеләр эшләрен тәмамлады. Без хәзер җыештырабыз, чистартабыз, тәртипкә китерәбез. Шатлык үзәгенең 25 еллыгы уңаеннан аны төзекләндерүдә булышканы өчен Яшьләр эшләре министрлыгына, шәһәр җитәкчелегенә зур рәхмәт әйтәсе килә. Шатлык үзәгенең рәсми ачылышы якын арада көтелә. Фанис Мөхәммәтов, Татарстан яңалыклары, Чаллы. Быел республикабыз һәм илебез тарихы төрле истәлекле даталарга бай. Бу беренчедән Бөек җиңүнең 75 еллыгы, ТАИССР оешуга 100 ел. Башкалабыз Казан сугыш чорындагы казанышлары өчен хезмәт даны шәһәре дигән мактаулы исемгә лаек булды. Тарихи мирасны киләчәк буыннарга калдыру җаваплы эш. Бу җәһәттән Татарстан дәүләт архивы хезмәткәрләре зур эш башкара. Цифрлаштыру шартларында архив материалларын туплап, электрон вариантта саклау мөмкинлеге туды. Кешеләрнең нәсел шәҗәрәләре белән кызыксынуы да бермә-бер артты. Бүгенге актуаль әңгәмә сәхифәсенең кунагы Республика дәүләт архивы директоры Илдар Шәфиков. Хәерле иртә, Илдар Фаритович. Коронавируска бәйле катлаулы вазгыять сезнең эштә ничек чагылыш тапты? Шундай вазгыять ул инде бөтен илебезгә дә шундай ситмәләр кертте дияргә кирәк. Безнең өчен монда ике әйбер булды инде. Демәк инде беренчесе шул социаль дистанцияны саклау. Һәм инде мәсәлән аның иң зур үзгәреше дип әйтергә кирәк безнең эштә барлыкка килде алдан язылып килә. Икенчесе инде нык кына эшлибез удаленный читальный зал өстендә инде һәм инде ел азагына кадәр тулай канлы, тулай рәвештә без аны җибәрбез дип торабыз һәм безнең документлар белән өйдән генә танышып булыр дип үмитләнәбез. Быел республика тормышы истәлекле даталарга бай. Сез башлаган кайсы проектлар аеруча игътибарга лаек? Иң беренче дип әйтергә кирәк, шушы 100 еллыкка багышланган проект безнең 3 томлы издание чыга, документлар җыентыгы. Һәм аның 3нче томы ахыргы томы буенча эш дәвам итә. Инде һәр ахырына килеп җитте. Чыгар дип торабыз ул китапны. Ул инде гадәтчә 2 өлешкә бүленгән. Беренчесе шул документлар җыентыгы классик рәвештә чыга. Ансы инде фәнни хезмәткәрләр өчен күбрәк. Һәм инде альбом рәвешендә анда генә үзгәрешләр булды инде. Ансын хәзер үк әйтеп калмыйм инде алдан. Ансы сюрприз булсын. Һәм инде икенчесе ул шул менә хезмәт даны беренчедән, икенчедән бөек ватан сугышы. Монда безнең бик шәп китап чыкты быел. Татарстан все для фронта для победы дип атала. Ул инде гадәти документлар җыентыгы гына түгел, ул үзенә кара шундай медиа ресурс зур гына. Һәм инде аның нигезендә
шул студентлар, ягъни мектеп укучыларына юнелтенә, һәм текстларга дирәвештә язылган, демәк инде шул балалар аңлашырлык өчен дә, һәм аның шул өстәмә материаллар бик бай. Хәтта инде хроникаль кадрлар да бар анда, шул QR-код системасы белән кулланып, алар белән танышып була, анда интервьюлар җыелдырган, хроникаль кадрлар, документлар да барысы да бар. Аны инде демәк хәтта класс сәгатьләрендә дә, шул ук тарих фәне дәресләрендә дә танышып була барысы да белән, өйдә дә инде теге смартфон белән генә шул рәвештә генә осат кына кулланып була. Кайсы проектлар дәвам итәчәк? Китап чыгару безнең инде гадәтчә шул ул яктан. Жыл сайын ниндидер булса актуаль темаларга чыгарабыз җыентыклар һәм инде шушы яңа сулар дип әйтгәндә, аларны һәр үзләштереп бик ныгытып һәм шуларны кулланып та эшне дәвам итәрбез. Нәсел шәҗәрәләре белән дә күпләр кызыксына. Бу проектта да аерым тукталып китсәгез иде. Дөрестән, бу мәсьәлә безнең өчен бик актуаль. Һәм без аны хәзерге вакытта яңа уровеньга чыгарабыз дип торабыз. Демәк инде бу инде кулдан гына эш түгел инде, компьютер белән яңа программаларны куллану эш итү. Безнең зур Yetkar дигән программа бар, һәм инде шул программаны без хәзер туландырабыз да, инде озакламый дип әйтергә кирәк, берничә елдан соң ачырбыз аны киң җәмәгатьчелек өчен. Икенчедән, шушы мөрәҗәгатьләр елдан-ел дөрестән дә үсә инде, былтыр була инде 2400-гә килеп җитте мөрәҗәгатьләр саны, быел әле төгәл санын әйтә алмыйм. Шушы вазгыять белән бәлки ниндидер үзгәрешләр дә булыр. Кызыксынучыларга кайда, нинди телефоннар буенча мөрәҗәгать итеп була? Безгә килгәндә инде монда истәп торырга кирәк берничә әйберне. Беренчедән, безгә килер алдыннан эзли торган кешенең исем, фамилиясе тулай рәвештә, аннан соң туган җылы һәм туган урыны кирәк. Ансыз менә эшләп булмас. Икенчедән, материалларның күп өлеше, татарларга багышланган материаллар, алар язылган гарәп графика белән, ансында истәп торырга кирәк, димәк, аны өйрәнеп килергә кирәк. Өченчедән, инде менә безгә нинди тирәнлеккә төшәләсез дип, ничә буын төшәләсез дип әйткәндә, инде монда әйтергә кирәк, гадәтчә 1780-1800 еллар булачак. Шуларны истәп торырга кирәк. Әңгәмәгез өчен бик зур рәхмәт. Хөрмәтле телевизор караучылар, әлеге сәгатькә шундый яңалыклар иде. Мин Чулпан Әмири бүгенгә сезнең белән саубуллашам. Сау сәламәт булыгыз, үзегезне һәм якыннарыгызны саклагыз. Иртәгә иртәнге 9 тулып 20 минутта очрашырбыз.